Әнкарада 14 сәгать исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 19 гыйнвар дүшәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлык кыска дулкынның 15360 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң театр яктылыкка Нургаилдә программасы белән фәннәр докторы Йосыф Алтынышев әзерләгән ныгайча нәсихәтләр язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Сүрия илбашы Әхмәт Әш-Шара СДФ ЕПГ террор оешмасы белән киң кырлы утны туктату килешүе игълан итүен җиткерде. Аны төньяк көнчыгыштагы Димәшк хакимиятен торгызу юлында төп адым дип атады. Дәүләт хәбәр агентлыгы җиткергәнчә, килешү ил күләмендә шундук гамәлгә керәчәк утны туктатуны күздә тота һәм ЕПГ террорчыларының Фәрәт елгасының көнчыгышына чигенүен таләп итә. Килешү нигезендә Дейр әз-Зор һәм Ракка тулысынча хөкүмәт контроленә кайтачак. Гражданлык оешмалары интеграцияләнәчәк, хезмәткәрләр үз вазифаларында калачак һәм җәза чаралары кулланылмаячак. Димәшк җитәкчелеге шулай ук төбәктәге шик капкаларын, нефт һәм табигый газ чыганакларын да үз контроленә алачак. Төркия Сүриянең утны туктату инициативасын һәм тулы интеграция килешүен хуплады. Бу адымның илнең җир бөтенлеген саклап калып, тотрыклылыкны һәм куркынычсызлыкны тыргызу тырышлыкларын тизләтергә мөмкинлеген белдерде. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган Сүрия дәүләт башлыгы Әхмәт Әш-Шара белән телефон аша сөйләшкәндә, Төркиянең Сүриягә, бигрәк тә террорчылыкка каршы көрәштә ярдәме дәвам итәчәк диде. Тышкы эшләр министрлыгы да илбашы Шара игълан иткән килешүнең тиз арада гамәлгә ашырылуына һәм Сүриянең бердәмлеге һәм җир бөтенлеге нигезендә тынычлыкны ныгытуга өлеш кертүенә өметләнүен белдерде. Төркия илбашы идарәсенең элемтә бүлеге башлыгы Бурханеттин Дуран якшәмбе көнне Сүриядә ирешелгән утны туктату һәм тулы интеграция килешүен илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган озак вакыттан бирле басым ясап килгән террорчылыктан арындырылган төбәкне төзү максаты юлында мөһим адым буларак бәяләде. Дуран Төркиянең Эн социаль социомедиа платформасы аша уртаклашкан язмасында килешү шартларының үтәлүе якыннан күзәтеләчәк дип, яшәнгән тәрәккыятләрнең очраклы булмавын, илбашы Эрдоганның еллар дәвамында әйтеп килгән принципларының һәм кисәтүләренең чагылышы булуын белдерде. Сүриядә даими тотрыклыкның барлык этник һәм дини төркемнәрнең хокукларының тигез гражданлык нигезендә гарантияләүгә бәйле булуын искәртеп узучы Дуран, җир бөтенлеген саклап калган һәм террор оешмаларыннан чистартылган Сүрия төбәк тынычлыгы өчен ачкыч булып тора. Сүрия хөкүмәтенең бу өлкәдә ясаган адымнары һәм күрсәткән тырышулары мөһим дип әйтте. Төркиянең һәм мәйданда һәм өстәлдә көчле актер булуына басым ясаучы Дуран, террор оешмаларына каршы операцияларның Төркия чикләре буенда куркынычсыз төбәк булдырылуына ярдәм итүен, дипломатик тырышуларның исә Сүриянең киләчәген шәкилләндергән, формалаштырган барышларга булышлык итүен искәртеп узды. Дуран Сүриянең җир бөтенлеге һәм суверенлыгы Төркия өчен алыштыргысыз дип, Әнкараның күршесенең иминлеген үз иминлегеннән аермавын, тынычлыкны принцип, тотрыклыкны исә максат дип кабул итүен белдерде. Испаниянең көньягында 2 тиз йөрешле поезд бәрелешү нәтиҗәсендә ким дигәндә 39 кеше һәлак булган, 150дән артык кеше яраланган. Испания тимер юлы операторы мәгълүматларына караганда, һәлакәт якшәмбе көнне була. Малагадан Мадридка баручы поезд Адамус янында рельстан чыгып, башка юлга килеп керә, каршы яктан килүче поезд белән бәрелешә. Рәсми затлар яраланучылар саны артырга мөмкин дип кисәтә. Янгын сүндерү вәкаләтлесе Франциско Кармона кайбер поезд вагоннары бөгелеп калган һәм әле дә эшләрендә кешеләр бар дип белдерә. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз.
Иран илбашы Мәсүд Пезешкиян дини лидер Али Хаманейга каршы нинди дә булса һөҗүм, сугыш игълан итү дип саналачак һәм Иран халкы белән тулы конфликт тудырачак дип белдерде. Ул илнең икътисади авырлыклары һәм киң таралган чуалышлар өчен дистә еллар дәвам иткән дошманлыкны һәм АКШның кешелексез санкцияларын гаепләде. Бу белдерүләр АКШ илбашы Дональд Трампның Хаманейны авыру кеше һәм Иранны яшәү өчен иң начар урын дип атавыннан соң һәм ил күләмендә протестлар киңәйгәндә ясалды. АКШ илбашы Дональд Трамп дүшәмбе көнне Вашингтонның Гренландиядагы Русия куркынычын бетерү өчен катгый адымнар ясаячагын белдерде. Трамп Труш социаль платформасында булай дип язды: НАТО 20 ел буе Даниягә Гренландиядагы Русия куркынычын бетерергә кирәк дип әйтә. Кызганыч, Дания бу хакта бер нәрсә дә эшләмәде. Хәзер вакыт җитте һәм ул эшләнәчәк. Авропа Берлегенең чираттагы рәисе булган Дания Тышкы эшләр министрлыгы Reuters агентлыгының аңлатма таләбенә җавап бирмәде. Трамп күп тапкырлар Даниягә бәйле үзидарәле төбәк булган Гренландияны алудан башка берни белән дә канәгатьләнмәячәген әйтте. Дания һәм Гренландия җитәкчеләре утравының сатылмавын һәм АКШ составына керергә теләмәүләрен белдерәләр. Якшәмбе көнне НАТО гомумсар катибы Марк Рутте белән Трамп телефон аша Гренландия һәм Арктикадагы иминлек турында сөйләштеләр. Рутте бу мәсьәлә өстендә эшләүне дәвам итәчәкләрен әйтте һәм булай дип истәде: "Мин бу атнада Трампны Давоста күрүне сабырсызлык белән көтәм." Трамп шимбә көнне яңа адым ясап, Вашингтонның 1 февральдән башлап 8 Авропа иле — Дания, Норвегия, Швеция, Франция, Германия, Бөек Британия, Нидерланд һәм Финляндиядән килгән товарларга 10% күләмендә тамакхана салымы кертәчәген һәм июньгә кадәр аның 25%-ка кадәр артачагын белдерде. Моның сәбәбе буларак бу илләрнең Гренландиядагы АКШ контролена каршы чыгуларын күрсәтте. 8 Авропа иле якшәмбе көнне уртак белдерү ясап АКШның бу янавын гаепләде һәм Арктика иминлегенә тугрылыкларын яңгырттылар. Шул ук вакытта Кремль узган атнада Гренландиянең Даниягә бәйле хокукый статусын таныды һәм утраудагы хәзерге хәлне бик бәхәсле дип бәяләде. Кремль сүзчесе Дмитрий Песков: "Без Гренландиянең Дания патшалыгы карамагындагы төбәк булуын аңлап эш итәбез" дип белдерде. Сенегал Африка Милләтләр Кубогы финалында Марокконы өстәмә минутларда 1-0 исәбе белән җиңде. Матч бәхәсләр һәм җанатарларның тәртип бозулары арасында узды. Бәхәсле пенальти карары ачу китерде. Кайбер сенегаллы уенчылар кыска вакытка уен кырыннан чыгып киттеләр һәм җанатарлар арасында ызгыш талаш башланды. Якынча 20 минутлык тәнәфестән соң уен дәвам итте, ләкин Мароккодан Брахим Диасның пенальтисе гол булмады. Папегеяның өстәмә вакытта керткән голы Сенегалга икенче тапкыр рәттән Африка Милләтләр Кубогы чемпионлыгы китерде. Бу нәтиҗә Мароккога үз кырында җиңү хыялын тормышка ашырырга комачаулады һәм финал кичендәге хаоска нокта куйды. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Театр яктылыкка, нурга илтә. Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучылар. Бу атнада без төрки дөньясының борынгы мирасына, Курчак театры сәнгатенә пәрдәләребезне ачабыз. Кайчандыр им томчылар кулында рух йөртүче саналган бу кугырчакларының һәм бүгенгә курчакларының башлангыч фигураларының ничек итеп күңелле сәхнәләрдә үз урыннарын табуларын күрербез. Әйдәгез, җансыз җан белән, ышану исә сәнгать белән берләшкән бу уникаль сәяхәткә бергәләп чыгыйк. Курчак сәнгатен төрекләр уйлап тапкан дип раслаучы Балтажы оглы бу фикерен Алакурган төбәгендәге төрек хакиме кабереннән табылган 3 курчак үрнәгенә нигезли. Бу фигуралар гади скульптуралар гына түгел, алар чынлыкта вәкиллек итүче әйберләр, курчаклар. Әбделкадир Инан киресенчә курчак театрының килеп чыгышын шаманизм ышану белән бәйли. Алтайларда төз, сахалар арасында тангара, уранхалар арасында эрен, монголлар һәм бурятлар арасында онгон дип аталган бу фигуралар балалар курчакларына охшаган киез һәм кайын агачыннан ясалган изге элементлар булган. Диварларга һәм баганаларга эленгән бу курчаклар үзләре урнашкан урынны явыз рухлардан саклый дип саналган.
Әбүл-Гази хан сүзләренчә, төрекләр үлгән якыннарының хатирәсен саклау өчен аларның кечкенә сурәтен кугырчак ясаган һәм сагынуларын басу өчен аларга кагылганнар. Бу традиция ахыр чиктә дәвалау ысулына әйләнгән. Көнчыгыш Төркстан бакчылары, рухи имтымчылары авыруларны дәвалау өчен курчаклар кулланса, башкорт һәм тобол бакчылары ширне иске тукыма кисәкләреннән ясалган бу корчакларга күчереп, еракларга алып киткәннәр. Ышану дөньясының бу серле курчаклары ахыр чиктә коллектив хәтердәге иң җете сәхнә персонажларына әверелә. Бу бай мирасның эзләрен хәтта Анадолудагы яңгыр юлаларында да очратырга мөмкин. Мәсәлән, бәбәк, бәби, чапут адамы, чүпрәк кеше яки шимшә гелен, кашык килен кебек исемнәр. Телебезнең иң борынгы хәзинәсе булган диван лөгате төрктә кудһуршук буларак очратырган бу термин бүгенге диалектларда чәчәк бакчасы кебек төрлеләнә. Азәрбайҗан телендә кукла яки галин уены, башкортларда курсак, кыргызларда куырчак, үзбәкләрдә кыгырчак, казахларда кувырсак, татарларда курчак, төрекмәннәрдә куржак, уйгырларда кошак. Бу исемнәрнең һәрберсе җансызларга тормыш бирү турындагы хикәянең төрле географик төсмерләрен күрсәтә. Курчакның кайчан театр элементына әйләнүе төгәл билгеле булмаса да, тикшеренүче Мөнир Хайри әгәле бу сәнгать төренең Урта Азия чикләреннән Балкан ярымутравына кадәр сузылган киң этногеографик төбәкнең уртак мирасы булуына сызыклый. Нәзиха Арас сүзләре белән әйтсәк, курчаклар безнең үз милкебез һәм алар Урта Азиядан турыдан-туры Анадолуга китерелгән. Сәлҗүкле чорында Казбарчук, Любәт һәм Хаял кебек исемнәр астында үсеш алган бу сәнгать түрі остаз-шәкерт мөнәсәбәтләре аша әкренләп профессиональләшә барган. Хөсәен Байдемир билгеләп үткәнчә, Төркстан төбәгендә шагыйрь-җырчы традициясендәге кебек үк курчакчылар остаз-шәкерт иерархиясендә өйрәтелә. Бу борынгы күренешләрдә традицион музыка кораллары белән уйналган көйләр һәр вакыт курчакның хәрәкәтләренә юнәлеш бирә. Монда без игътибар итәргә тиешле тема казах төрекләренә караган өртеке курчак сәнгате. Чыгышы шаман чорындагы ай тотемнарына барып тоташкан бу уенның 3000 еллык тарихы бар дип саный тикшеренүчеләр. Думбырачы бармакларына бәйләнгән нечкә җепләр ярдәмендә агач өстәлдә кәҗә фигурасын хәрәкәтләндерә. Думбыраның һәр тибеше белән курчак сикерә һәм 360 градуска әйләнә. Бу аучылар казаган чокырга төшкән һәм качарга тырышучы тау кәҗәсенең исән калу өчен көрәшен символлаштыра. Кыргыз халкында да шундый ук курчак тамашасы бар. Ул так-текке дип атала. Аның исеме кәҗәләрнең мөгезләрен бәрү тавышыннан килеп чыккан. Артист авыз арфасы белән уң кулының бармаклары арасында тотылган кылларны кулланып, кичкенә агач кәҗәләрне музыка белән ритмда йөгертә. Бу тамаша кәҗәнең табигатьтәге авыр көрәшен чагылдырган ритмик һәм имитацияле курчак театры. Көньяк төрекмәннәрендә Кара Чүр пьесасы җир курчак театрының иң оригиналь үрнәкләренең берсе. Артист җирдә ята, йөзен пәрдә белән каплый. Кулларына һәм тезләренә курчаклар бәйләп хикәя тудыра. Тезләрендәге зур курчак шимшә килен, кулларындагы кичкенә курчаклар арасына керә һәм аларны куркыта. Халык арасында низах чыгаручыларны бүген дә Кара Чүр дип атыйлар. Бу тирән тамыр җәйгән театр традициясенең нәтиҗәсе. Анадолуда Бурдур төбәгенең курчак уены Төрекмәнстандагы Кара Чүр традициясе белән бәйле. Кулларында кашык курчаклары, тезләрендә фигура тотып баскычта ятучы сәнгатьче барабан һәм зурна, төрек тынлы инструментының бер төре, астында качышлы уен башлый. Халыкның бу нәрсә дигән соравына алар Карагүзне башкаралар дип җавап бирелүе Анадолудагы бу борынгы мирасның өзелмәс бәйләнешләрен күрсәтә. Бу сәнгать төре хәзерге исемен 17нче гасырдан алган. 19-нчы гасырда сәнгать төре буларак иң югары ноктасына җиткән. Бүген төрки дөньяның төрле төбәкләрендә профессиональ курчак театрлары бар. Хәтта Казакстан һәр елны төрки дөньяның төрле почмакларыннан килгән катнашучылар катнашында Ортеке халыкара курчак сәнгате фестивален үткәрә.
Шифачылар кулындагы курчаклардан алып бүгенге профессиональ сәхнәләргә кадәр бу сәяхәт төрки дөньяның уртак тормыш энергиясе. Бармак очларында терелгән бу кичкенә геройлар безгә 1000 еллар дәвамында үзебез турында сөйли. Бу борынгы хыял пәрдәсе бер кайчан да ябылмасын дигән теләк белән хушлашабыз. Театр яктылыкка, нурга илтә. Nogayça nasihatler. Ayağlı tınlavuşlarımız buyuma Miraş eske sıyarma baresinde haberlasamız. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa salat selam bolsun oga mübarek Recep ayı 27 keşesinde neşe orunlarga ozup sanavsız zatlı körgen. Em Allah'tı közlörümen körgön son kaytıp kelgen. Ketkenini, körgönünü erkimlerge kabar bergen. Sosu ullu mucize imandın şartlarına Allah'a em peygamberga, meleklerge, ahiretge, sengenlerge aytılyak ükön mucize bolgan. İmanı bolmaganga aytu tiisli bolmagan. Miraç hakkında eske kelgen neşe avır soravlarga alimlerimiz bek yaxşı em teren yavap bergen. Sosunlardın ekevi tömenbette aytılgan. Mine birinci sorav. Min türlü kıyınlıkban uşaklarga mine berip kökkö anca şıgılgan. Kaytıbüne bir insan gevdesimen barabar, mınlagan senelermen milyonlagan şakırındı, bir iki dakikada oza berip geri kaytgan. Birinci nav soravga dep yavap verilgen. Körgönümüz, em bilgenimiz, neşe avır nav dünya, kozmografya bilimimen bir dakikada şamalı 188 saatlik bir şakırımdı ötödü. Em 25.000 yılda ketiliyek bir yoldu bir senede kesedi. Başka türlü aytılsa kündün tögörөгүндө bir saniyede 30 şakırımlık yol ketedi. Acaba nav azamatlı hareketli so dünyaga ettirip aynı saplantasındayı aylandırgan bir Kadir Zülcelal, azamatlı Hakkuday, sosu dünyaga körö bek kişkey bir insandı, özü ullu arşına, bek büyük makamına kötörüp çıkaramaz ba? Kün tartuvu dep bilingen, yaratkanı kanunuman, Mevlevi ademlerdey aylandırganı nav dünyadı, kündün tögörөгүндө kırdırtkan küşlü Allah, süygüsü sonsuz Kuday, bek süyümlü Rahman Hak, süygüsünün tartuvuman, ezel ebedler künü, küşü sonsuz sosu Rab, köp süygönü bir insandı, Muhammed Aleyhisselam'dı, ayındırıkka usap, köz açıp kapagaşı, arşına şıgaralmaz ba, kasına alalmaz ba? Miraçtın hakkında başka bir sorav em, nav kepte soralgan. Sen kalbinden aytasın, men kaytıp inanayım,
erzattan taga yuğuk bolgan bir Allah'ka, Peygamber aleyhisselamdın mınlagan yıllık yoldu oza berip, 70 min perdelerden öte börüp, Allah'ban söyleskönü, kayde hakikat bolgan. Bizge bizden taga yuğuk bolgan Allah kasına, kaytibine ketip bargan. Nav soravıga berilgen yaxşı yavap dep bolgan. Cenab-ı Hak erzatga erzattan yuğuk bolgan. Tek erzat Allah'tan sonsuz kepte erek turgan. Misal bolsa nav kün, eğer bilimi bolup em söylep konuşka yedi, kolundaki bir yalanda senin minen söylösüp, birge bolup bir neşe islerdi em eter edi. Senin köz bebeğindin işine kirgen sokun, sağa senden yuğuk turgan. Tek sosu kün senden 4000 sene erek bolgan. Aynı sosu misal dey, ezel ebedler künü, celal iyesi Allah, erzattan taga yuğuk bolgan halde, erzat ondan erek bolgan. Allah'ka yuvukluktu eğer tilese insan, beri yaratılgan makluktu, oza berip kudaydın, yaratkanı zatlardın, mınlagan perdesin ötüp, kainatı kuşatkan Esma-i Hüsnasının beri gözel atlarının, er birevinin sonsuz körsetülerin eslep, bek köp mertebelerden, neşe makamlardan ötüp, sonu Allah'ka manevi yuğuklukka baralsa, soga üykön nimet bolgan, ol alminen şerep tapkan. Celal iyesi Allah, biz kullarga köp yuğuk, hatta yan tamarımızdan taga yuğuk bolgan halle, tek bizler özünden bek erekte turamız. Ene sosu sebepten Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatü vesselam haktın bizge yuğukluğu yagından tuğul da bizim erekliğimiz betten miraçka şıkkan. Sağlıktan kalınız. Nogayça nasihatler. Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanınızda. Muhterem tыңлаучылар, Türkiye Avaz Radyosu'nun Tatar tilindagi topshiruvlari şuşunun bilan oxirine yakınlaştı. Bizning programma har kun Türkiye ham Qozon vaqti bilan gündüzgi saat 2'de 19 metrli qisqa dolqinning 15360 kHz yaşlığından Türksat 3A ham Türksat 4A erişimleri bilan 3 tapqir w.trtdinle.com internet adresi aşağı ham kısa telefonlarının TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-Эс радио каналынан тапшырыла. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирда киләсе очрашуга кадәр.